İsen misiniz? Bugün Dünya Stüdyosu'nda bir kızıklı, kaderli konaklar. Avustralya'dan kışkı kanikulga çıkan balalar. Bu balalarның indi en kişisi Daniel. Ул Казанга килгән, Сәләт лагерендә катнашырга татарча, һәм Руфия, ул әле психологка укып бетергән, һәм аларның әнисе Дилара Вәлиев, ул безнең Казаннан киткән Австралия килене. Шуннан сездән башлайк, Дилара. Ничек 25 ел үтеп тә киткән, Ватан җәмгыятенә килгәннәр иде 2-3 Австралия яшь кешесе, Азат, Шөһрәт, Мөшәррәф, бит. Инде син шунда килен булып төштең, Шөһрәткә. Менә хәзер 25 ел вакытта исегә төшерәсеңме бу хәлләрне? Инде күнегеп беттең, оныттыңмы каян килгәнеңне? Юк, һәр вакыт истә, әлбәттә, һәр вакыт истә, һәр вакыт элемтәдә торабыз. Казан кешеләре белән дә, элекеге Ватан җәмгыятендә эшләгән кешеләр белән дә, хәзер Татар конгресстагы. Юк, истә, Алланың язмышы инде. Ул вакытта бердә мин беркайда планламаган идем, бер чит илгә чыгып китәм дип, менә Алланың язмышы белән шулай. Еракка кияүгә чыккан кызлар инде елап кайталар. Күрше авылга китсә, яки күрше өлкәгә, анда Ярослав өлкәсенә, Себергә китсә, инде ата-анадан аерылды, халкыннан аерылдым дип. Ничек анда халыктан аерылу бик сызландырмадымы? Әлбәттә, ватанны сагынасың, әлбәттә, туганнарны, әти-әниләрне сагынасың. Берничә ел иң авыррак була инде, әлбәттә, аны өйрәнер, телне өйрәнгәнче, аякка басканчы. Һәм ләкин мондагы кешеләр белән бик нык элемтәдә торып, еш кына менә ватанга, монда Татарстанга кайтып тордык. Хәзер менә балаларны, гаиләмне дә еш кына алып килергә тырышамын. Һәм сагыну һәм бигрәк тә анда Аделаида шәһәрендә, Австралиядә татар җәмгыяте бар, татар диаспорасы бар. Иң мөһиме шул, без ул вакытта татар мөхите, кичкенә генә татар мөхите анда да бар дигәндәй, шуңа ул да азрак сагындыра торгандыр, үзенең безнең телебездә сөйләшеп, үзебезнең мәдәниятебезне дәвамлаштырып, гореф-гадәтләрне дәвамлаштыра алабыз, Аллага шөкер. Менә бу балалар, Руфия, Даниэл, алар нинди халык балалары? Алар Австралия ватандашлары, шулай бит инде. Иң активләре инглиз теледә инде, шулаймы? Шулаймы? Сез инде иркенләп китаплар укый, җырлар җырлый торган, шулай бит. Тагын инде телләр беләсез. Безне әнием öğretken иде татарча сөйләшәргә 4 яшькә, аннан соң урысча да öğretken иде әнием, аннан соң мәктәпкә барганда шунда инглизчә өйрәндек. Татар телендә сөйләшү, Австралиядә тору, нинди дә кыенлыклар тудырмыймы, йөргәндә Казан телевизиясын карап булмый бит инде. Юк, бездә кыен түгел. Без беренче Австралияны әйтәбез үзебезне, аннан соң икенчедә татар бергәләшеп яшибез шулай. Карал Даниэл, сезнең идә, миңа гына сер колакка гына әйт. Сезнең идә әтиең, әниең, син апаң белән нинди телдә сөйләшәләр? No, English белән татар. Татарча да. Мәктәптә татар телен укыдыңмы, менә татарча беләсең бит инде. Бездә татар мәктәп бар Австралиядә. Җәмгыятьтә татарча куллану бармы, татарча? Үзегезнең иҗтимагый оешма бармы, татар оешмасы? Бар, әйе. Оешма бар. Якшәмбе мәктәптә мин дә укыттым. Менә Даниэл да укып бетерде. Менә Казанга килгәнсең, Даниэл. Менә ничәнче тапкыр килү инде? Белмим, оныттым. Әмма ел киләм. 2 елда бер. Сәләт лагерына элек барганың бар идеме? Әйе, бар. Бу минем 3нче тапкыр бүген. Иртәгә барам. Кайсы лагерьларда булдың? Анда берничә ние? Сәләт Раушан белән Сәләт Көвен бардым. Дуслар бармы анда, танышлар? Алар үсеп таралып беткәннәрме инде? Әйе, бетергән Сәләтне. Син кызыксынып барасың инде анда. Әйе. Бер дост Айдаман булып бара, Сәләттә сәлкәш булып танышкан дост. Димәк, сез әле каядыр сәфәргә киткәндә Даниэлны калдырып китәсез. Безнең карамакта. Була инде, әйе. Сез кая барасыз? Сез моны бу айларда хәзер ял вакыты, ничәрәк ял итәсез? Нигә Казанга килгәнсез? Тагы кая буласыз? Әйе, Казанда 2 атна булабыз. Аннан соң Парижда бер туй бар, әнинең дустының туй. Аннан соң әтием әнием белән Прагага барабыз. Аннан соң үзем барам Берлинга һәм Венага. Аннан соң Индия бер ай җөрим үзем, аннан соң Вьетнамга 2 атна үзем.
Менә сез йөрисез, монда шундый матур егет, ямьле кыз, бик гүзәл ханым, диләр. Кая әтигез, ирегез, кая минем дустым Шөһрәт Бәлиев, минем адаш фамилиягында ул бит Казанга килгәндә ул яшь иде, хәзер бит инде ул пат кеше булган инде шушы кешеләрнең ире һәм әнисе булгач. Киләсе елга ул да килә бергә, Алла бирсә иншалла. Бу ел инде мөмкинлек булмады. Хәзер отпускысы азрак булды. Хәзер ул әле эшләп калды. Ләкин ул да менә Европада, без Парижда аның белән очрашабыз иншалла. Сезнең гаилә Парижда җыела шунда. Даниялдан башкасы. Шөһрәт нинди эш белән шөгыльләнә? Татар җәмгыятенә катнашамы? Әлбәттә, ул Шөһрәт безнең татар җәмгыятенең җитәкчесе була, Татар-Башкорт ассоциациясының президенты була хәзер. Менә үстегез, үскән Шөһрәт дә хәзер шушы җәмгыять җитәкчесе була. Әле біз хәтерлибез Сәгыйд Садрийларны. Сәгыйд бабай хәзер дә бар, Аллага шөкер, яши. Кунаклар, менә Казанны танышыгыз, тагы бер тапкыр тарыгыз. Кайткач сәлам әйтегез. Инде кышкы яллар үткәч Австралиядә, инде хәзер язда җитәрсез дә, бездә көз җиткәндә татар булып шушы дөнья студиясе кавышып яшик. Иншалла. Рәхмәт. Әйтергә теләкләрегез юкмы дусларга, башка илләрдәге, Төркиядәге, Австралиядәге, Россиядәге сәламнәрегезне әйтә аласыз? Кемнәргә булса? Bütün dünyada yaşayan millettaşlarımızga, Tatarlarga bik köp kенә сәлам, Австралия сәламе, Казан сәламен җиткезәбез. Хөрмәтле дөнья студиясын караучылар, бездә кунакта Австралиядә яшәүче милләттәшебез Шөһрәтнең гаиләсе, аның хәләл җифете Казан кызы Австралия килене Дилара Валиев, кызлары Шөһрәт белән Диларның Руфия һәм уллары Даниял булдылар. Алар Казанга кунакка килгәннәр.